Исәнмесез? Әлбәттә, бу көннәрдә инаугурация көн тәртибендә еллык юллама, сөйләү үтеп китте, президент яңадан эшкә кереште, республика дәртләнеп шулай ук үзенең яңа эшләренә тотына. Шуңа күрә гәзиттә әлбәттә шул турыда языла. Татарстан мөмкинлекләр республикасы. Безнең Мирас журналының сентябрь саны. Тышлыгы, дөресен әйткәндә, кытышкыч. Юк, бу апалар, әбиләр кытышкыч түгел, бик мөлаем алар. Рәсем бик матур. 55 елда төшерелгән рәсем бу. 55 елда Арча районының Кысна авылында яшәүчеләрнең рәсеме куелган, төшерелгән. Һәм ни өчен бу шушы журнал тышыгында ул куелгандыр? Чөнки бу бит безнең мирас, рухи мирасыбыз турында яза торган журнал. Һәм бу милләтебезнең тарихы, якташларыбызның тарихы турындагы рәсем әлбәттә журналны йөгереп кайтып укырга, сатып алырга мәҗбүр итми. Һәм шуның өстенә ут эчендә татар кызлары дигән баш исемдә куелган. Ә нинди татар кызлары ут эчендә? Булар түгел. Алар сугышта катнашучылар. Мәхүбәт сыртлары кебек очучылар, хәрби кызлар турында язылган мәкалә бар бу гәзиттә, бу журналда. Гариф Ахунов, аның юбилее, аның турында язмалар, истәлекләр, чыннан да кызыклы, аның хәтта афоризмнар да куелган, әле күптән түгел генә яшәгән, вафат булган классик язучыбыз Гариф Ахунов, ул безнең милли мирасыбыз. Тукайның дусты Галәү турында. Мәхмүд Галәү дигән язучы булган. Ул Габдулла Тукай белән бер елда 1886 елда туган. Журналның 34-нче битен ачсак, Ибраһим Идрисның кабер ташы дигән Айдар Гайнетдинов мәкаләсен күрәбез. Арча районына кергән Наласа авылында туып үскән һәм Галимҗан Баруди белән берлектә сәүдә йорты оештырып китаплар сата башлаган. 1908 елда Милләт дип аталган нәшрият ачкан һәм шул нәшриятта 1 миллион 300 мең дини китап баскан. 256 исемдәге. Баруди кем, нинди шәхес, беләбезме? Белмәсәк ят. Ибраһим Идрисине дә без белергә тиеш. Шунысы кызыклы, шушы милләт типографиясе урнашкан үй әле дә исән. Аны милләттәшебез Татар конгрессының Аксакаллар шурасы рәисе Рауф Хәсәнов тергезеп, сатып алып тергезеп, милләт йортысын яңадан ачты. Һәм шушы йортта хәзер милли чаралар үтә. Ибраһим Идриси, Галимҗан Баруди белән шушы йортны 1908 елда, ярты елда төзеп аякка бастырганнар. Һәм милләт матбагасы, ул милләтебезнең тарихы, бигрәк тә безгә матбугат белән шөгыльләнүчеләргә гыйбрәтле хәл бу. Димәк, Ибраһим Идрисине дә, Галимҗан Барудине дә татар журналистлары, татар зиялылары белергә тиештер. Безнең мирас тышы шундый төссез булса да, эче белән бай, ләкин мондый мәгънәле, тирән фикерле, милли рухи байлыгыбызны ачып сала торган язмалар, газет, журналлар еш кына игътибардан читтә кала. Чөнки хәзер кызыклы әйберләр, инде дә булса сенсация, инде дә булса ролик, тамаша, үтереш, суеш, мөхәббәт уеннары турында укыла. Ә мондый җитди әйберләрне бәлки филология факультетында укырга кергән тәртипле студент яки аспирантурага кергән аспирант беренче курста рәхәтләнеп укып, исендә калдырып, конспектлап калдырырга мөмкин. Гади кеше алып безнең мирастагы яки башка мәдәни җомганы укырга тырышмый. Һәм бу да безнең милли фаҗигабыз. Мәдәни җомга газетасы да менә шундый ук мәдәни кешеләргә, фикерле кешеләргә, милли үзаңы булган, зиялы кешеләргә юнәлтелгән. Әйдә, алыйк әле мәдәни җомгадагы бер хикмәтле язмага игътибарны юнәлтик. Ул рецензия, өйләнү түгел сөйләнү дип атала. Рецензия Камал театрында күптән түгел чыккан «Өйләнәм тат» дигән спектакль турында. Өйләнергә телисезме? Сезне 11, 12 һәм 13 сентябрьдә Камал театрына туйга чакырабыз. Сезонның беренче премьерасы «Өйләнәм тат». Усал комедия. Автор һәм режиссер Илгиз Зәйниев. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Карадылар, инде беренче реакцияләр дә бар. Һәм мәдәни җомгада журналист Миләүшә Галиуллина шушы спектакльне пранзаран туздырган. Агайны менә ичмасам шын рецензия, чөнки рецензия ул кыю итеп татар матбугатында, татар
китабында, татар спектаклінде күрсәтелгән тамашага ышанмыйча үзенең бәясен бирә, бәхәсләшә, курыкмый. Мондый хәлләр безнең музыка сәнгатендә дә, тәнкыйть әдәбиятта да, театрда да булмый торган хәл. Ләкин бу юлы Миләүшә Галиуллина кыюлык күрсәтеп һәм фикер күрсәтеп шушы рецензияны язган. Сүз бара спектакльдә милли матбугат турында икән. Газета «Кәкере кайын» дигән газета, аның редакторы бөлеп килә, спонсоры югалган, шуңа күрә ул юкка чыгып бара. Менә шуңа күрә шушы редакциядагы тормышны күрсәткән өчен Мәдәни җомга аның хезмәткәре Миләүшә Галиуллина бик рәнҗегән. Укыйбыз. Тамашада бер юлы бик күп темалар. Милли матбугат, ике хатынлылык, инвесторлар басып алу сәбәпле бетеп барган авыллар, җәмгыятьтә кыйбла югалып, әдәм баласының кабарган иреннәренә, ясалма күкрәкләренә омтылып яшәве һәм шуннан башка уйлый белмәве, гаилә вә ир-хатын бөтен бүгенге көн эстрадасы, хәзерге заманда тамыр җәйгән күрәзәчелек, иләнү, пар табу һәм башкалар күтәрелгән. Булар барысы да Милли кайын редакциясының акырын үлеменә китергән сәбәпләр булып, шуның аша ачылса да, билгеле ки бер спектакльдә шулкадәр проблеманы ачып бетерү мөмкин түгел. Шуңа күрә алар барысы да өстән генә яктыртылган. Рецензия кызык укыла, чөнки спектакль кызык булган, пьеса кызык булган һәм ул кызык итеп карала. Мушак редактор, бөтен республика урыслашкан, дөньясы инглиз теленә күчә барган заманда татар әдәби сүзенә ябышучы хыялый шагыйрь агайны безнең турыда сүз бара. Аумакай Хәбиб Рахман, эш дип гүзәл хатын-кыз булуын оныткан Румия, башына калфак кадап, аягына кроссовка кигән сәер корректор, чыннан да өметсез һәм мәзәк күренә. Шагыйрь башындагы каракүл түбәттәй. Корректорның калфагы шул упкынга тәгәрәгән өметсез дөньяның символлары булып аңлашыла. Миләүшә Галиуллина үзе дә язучы буларак тирән фикерле шундый бер хакыйкатны ачып сала. Ул булай дип яза: "Бүгенге яшьләр артык тирәнгә кермичә, һәр нәрсәдән кызык эзләргә ярата." Бу спектакльдә шуның бер мирасы. Чыннан да бүгенге яшьләр шулай та шул. Роликлар карый, көлкене эзли, кызыкны таба. Монда сүз барырга мөмкин Илгиз Зәйниев турында, спектакльне куючы, аның авторы, спектакльне уйлап чыгарган шәхес. Кызыклы табар, Камал театры гомумән шушы кызык эзли. Һәм хәзерге телевидение, радио, матбугат шушы юлдан бара һәм бер нәрсә дә эшли алмыйсың. Миләүшә Галиуллина шунда ук татар матбугатының тарихын кыскача гына тасвирлап чыга. 100 ел элек, дөресрәге 115 ел элек беренче татар газеты чыккан. Игътибар итегез. Казанда беренче газет русча чыкканнан соң 100 елдан соң гына татар газеты чыга. Чөнки газет чыгу ул милләтнең иҗтимагый тормышка, сәясәткә кирип китүен аңлатыр иде. Менә шушы 115 еллык тарихы булган татар матбугаты зур юл үткән һәм әле дә ул яши, һәм аның турында шулай тәнкыйть итеп тә, көлеп тә, елмаеп та сөйләргә мөмкин. Бу спектакль, минем аңлавымча, татар матбугаты турында түгел. Ул татар матбугаты, татар редакциясе, андагы өстәлдәге ноутбуклар, андагы җиһазлар, андагы журналистлар, аларның киемнәре аша ул ниндидер тасвирлама, андыйдыр тамашаның күзгә карый торган интерьер эшли, ул мебель кебек. Ул сценография, ягъни сәхнә бизәлеше булып кына, ул фон. Чөнки монда булган өйләнү һәм шушындагы характерлар, гаиләгә, мәхәббәткә, тормышка мөнәсәбәт, хәзерге заман кешеләре, чыннан да күренә, шунда мөмкин булган булыр иде милли хәрәкәт турында, яки мәдәният министрлыгы турында, яки берәр клуб турында. Дөрес яза Миләүшә ханым үзе дә. Анда әйтергә мөмкин иде, ни өчен ул татар матбугатында эшләүчеләрнең эш хаклары аз, ни өчен аларның редакцияларында эшләүчеләр аз. Ни өчен матбугатта без хакыйкатьне үзебез әйтмибез, кая вакытта кулыбызга бирелгән нинди дә булса сөрсегән каткан икмәкне дә күмәч, йомшак каймаклы, хамбургер яки тәмләй бер дип ашыйбыз, чөнки өстән кушылган, кемдер тасвирлаган. Кем безгә хакыйкатьне әйтергә тыясың? Ни өчен татар телен куллану, татар телен гамәлгә кую, татар телендә сөйләшү буенча үзебез алдашабыз?
Килеп чыгабыз матбугатта үзебез алдашабыз, үзебезнең дәрәҗәбезне төшерәбез. Шуңа күрә аудиторияны югалтабыз да аннан соң без ниндидер спектакльдә әйтелгән хакыйкатькә рәнҗергә тиеш түгел. Мөгаен чыннан да журналистика турында спектакль яки фильм булыр. Ул да кирәк, көләргә тагы да күбрәк кирәк. Ә инде театрдан көләбез икән, рецензия аша. Театр үзе милләтебездән көлә икән, яки үзебезнең журналистларыбыздан көлә икән, үзеннән көлә икән. Димәк, без яшибез. Димәк, өмет бар, безнең фикеребез бар, безнең сәнгатебез бар. Димәк, кайчандыр Тукай көлгән үзенең замандашларыннан. Күптән түгел генә әле Туфан Миннуллин үзенең яшәгән заманында, анда нефтчиләр турында да язды, укытучылар турында да язды. Алар куелды Марсель Сәлимҗанов тарафыннан кызыклы итеп бигрәк тә. Ә бусы инде 21-нче гасыр. Бүгенге көннең хакыйкатының бер чите генә. Бүгенге тормышыбыз турында ачык хакыйкатны сәхнәгә матур, кызыклы итеп чыгарып үзебездән көлдерү һәм шушы спектакльгә ризалашмыйча аның турында кискен кыю рецензия ясау чыннан да безнең күңелне күтәрә һәм ниндидер яңа иҗади мөмкинлекләргә дә өметне көчәйтә. Шулай булгач, без дә киләчәктә матбугатны бәяләгәндә турысын әйтеп, дөресен әйтеп үзара сөйләшик, кызыклы әйберләр тапсак, бүлешик. Әгәр дә мәгънәсез эшләрдә үзебез катнашабыз икән, без үзебезне үзебез күрик һәм күрсәтик.